Минзәле аэроклубы бинасы каршына халык кичәдән бирле агыла. Шәмнәр, чәчәкләр алып киләләр. Авиахәлакәттә гомере өзелгән пилотларның берсе Александр Зыков, Салават Мөхәммәтов белән Лидия Гыймрановның якын танышы булган. Мы выросли просто в одном дворе. Бер ишек алдында уйнап үстек. Бик җаваплы егет иде. Любил свое дело, это было вот в смысле его жизни. Үзенең эшен ярата иде, иремә дә әйдә әйләндереп киләм дип еш чакыргалады. Соңгы хәбәрен кичә, хәерле иртә дип язган булган. Әлеге хәбәрне ишеткәч тә ул бәлки исәндер дип өметләндек. Юк икән. Не обошлось. Аэроклуб каршындагы дистәләгән машиналарның бер өлеше һәлак булучыларны искә алырга килүчеләрнеке булса, икенче өлеше тикшерү комитетыныкы. Фаҗига урынында да көне буе тикшерүчеләр эшли. Территория әйләндереп алынган, анда чит кешеләрне кертмиләр. Ил-410 самолеты һавага күтәрелеп 5 кенә минут очырга өлгергән. Пилотлар сул як двигательдә төзексезлек сизеп, аны аэродромга кайтарырга карар кыла, әмма анда барып җитү насыйп булмый. Самолет Минзәләнең сәнәгать зонасындагы такта яру оешмасы территориясенә төшә. Бетон киртәгә бәрелә. Күргәнегезчә, аның койрыгы өлеше генә калган, алгы өлеше урынында тимер тимер ыемы. Һәлак булучыларның күбесе менә шул алгы өлешендә булганда. Хәзерге вакытта авиахәлакәткә тарган очкыч төшкән урында тикшерү эшләре дәвам итә. Минзәлә районындагы авиахәлакәт белән бәйле җинаять эшен тикшерү белән Россия тикшерү комитеты шөгыльләнәчәк. Фаҗиганың сәбәпләрен төгәл итеп ачыклау өчен дип Александр Бастрыкин шундый күрсәтмә биргән. Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин фаҗиганың сәбәпләрен төгәл һәм объектив ачыклау өчен җинаять эшен тикшерүне идарәнең үзәк аппаратына тапшыру турында күрсәтмә бирде. Һәлак булучылар арасында КФУ студенты Ксения Сәмигуллина да була. Уку йортында бүген аны якыннары искә алды. Ксения бик яхшы кеше иде, яхшы студентка, укыды. Кайбыгызны бик уртаклашабыз. Урыны җәннәттә булсын. Ксенияны иртәгә туган ягы Башкортстанда җирләячәкләр. Бүген Уфада да хәтер мемориалы барлыкка килде. Әлеге фаҗигадә Башкортстаннан 4 кеше вафат була. Аэроклубта парашют спорты белән шөгыльләнүче Павел Музыченко белән Динар Дәүләтгәрәев тә шулар исемлегендә. Бу мемориалда аларның фотолары урнаштырылган һәм "Сез мәңгелек очышта" дип язылган. Һәлакәттә вафат булучылар истәлегенә һәйкәл Яршаллыда да барлыкка килде. Минзәлә аэроклубына парашют белән беренче тапкыр сикерүчеләрдә профессионаллар да еш килә торган була. Аэроклубта моңа кадәр дә гадәттән тыш хәлләр булгалады ди җирле халык. Моннан ничәдер ел тому назад 2 кеше үлде шулай җыгалап. Мондый хәлнең булганы юк. Монның хәлне булганы юк. Вообще бу кошмар, дөньяга сыя торган нәрсә түгел. Честно говоря, Мин шул тирәдә яшим, очкычлар күтәрелгәндә дә, төшкәндә дә куркып торабыз. они пролетали очень низко. Һәлакәттә зыян күргән 6 кеше Чаллы һәм Казан хастаханәләрендә. Аларның икесен бүген реанимация бүлегеннән палаталарга күчергәннәр. Хәлләре тотрыклы дип бәяләнә. Аларны дәвалауны Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко үз контролендә тота. Дәвалау өчен бөтен кирәкле дарулар да бар диләр Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында. Сегодня утром Бүген иртән 5 кешенең икесе реанимациядән палатага күчерелде. Аларның хәле тотрыклы. 6нчы зыян күрүче РКБда. Аның гомерен саклап калу өчен кулдан килгән эшләячәкбез. Аңа операция ясадылар. Хәзерге вакытта ул тотрыклы, әмма авыр хәлдә. пациент был прооперирован. На сегодняшний момент находится в реанимации, состояние тяжелое, но стабильное. Һәлак булучыларның җасатларын бүген туганнарына бирә башладылар. Аларны Россиянең төрле төбәкләрендә иртәгә җирлиләр. Минзәлә районыннан Рани Абдрахманов, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.